Sahnedash Aygül bilen birge. Selam dostlar, esenlermisiz? Rishod Fazliahmatovni bik yaqindan bilmasam, onun bilan yaqindan tanishib bo'lmasam da, onun ijodini kuzatam, jirlarini yaratib tinglayman. Sizning orangizda dandiylar bordir. Agarda bor ekan, demak, siz bugungi kechda bizning bilan. Salom Rishod. Esenmisiz, hurmatli do'stlar? Nishi kayflar? Allohga shukr, bek yaxshi, bek aybat. Bugungi kechda biz rohatlanib jirlayashamiz, Alloh bersa. Ham rohatlanib so'ylashib o'tirashamiz. Buning uchun bor mumkinlik da bor. Allohga shukr. Mikrofon qo'limizda. Jirlay bilasing. Men esa senga so'z berataram, sen jirlay tursin, yaraymi? Сөйләштек, ярар. Сөйләшүебезне менә нәрсәдән башлыйсың килә, Ришат. Син Марий Эл Республикасы Бәрәңге районы Мазарбаш авылыннан. Бик дөрес. Нәкъ шулай бит, әйме? Шушы төбәктән чыккан Нигъмәтуллиннарны беләм, мин ялгышмасам, алар да шушы авылдан, әйме? Әйе, безнең бер авылдан без алар белән. Аралашасың алар белән, мөнәсәбәтләр нинди алар белән? Булай аралашабыз, сөйләшәбез, авылдашлар булгач та инде коллегалар булгач та аралашып яшибез. Менә гомумән татар эстрадасында дуслык төшенчәсе ни дәрәҗәдә икән, шуны беләсем килә. Инде авылдашлар буларак син билгеле аралашмыйча яши алмыйсың алар белән. Эстрадада дуслык мөнәсәбәте бармы? Минем теге эстрадада дошманнарым да юк, дусларым да юк дигән кебек. Чөнки инде нәрсә дип әйтәсем килә, бердәмлек көчле. Бердәмлек көчле, безнең татар эстрадасында шулай бит. Менә инде нәрсәдә чагыласың ул бердәмлек? Бердәмлек нәрсәдә чагыла? Менә инде хәйрия концертлары оештырабыз шулай бит. Менә авыл җыеннары оештырабыз, сабан туйлар, менә коллегалар белән бергә җыелабыз, чакырабыз, кем кайтала, кем ярдәм итә ала, менә шулай, менә без шундый бердәмлек менә. Шуны гына әйтә алам мин. Демәк, син катнашасың хәйрия концертларында да, менә шундый чараларда да күрергә мөмкин сине. Катнашалыбыз, Аллага шөкер. Иң яхшы дус бит әле ул үзең дип әйтәләр. Бар да яхшы, синеке бар, синең бар да яхшы чакта барса, синең тирәңдә бөтерүләләр, авыр чакта дуслар сынала башлый да инде. Белүемчә, синең тормыш юлың бик катлаулы булган. Авыр чакларда сиңа нәрсә ярдәм итте, яисә кем ярдәм итте? Шуннан да авыр чакта туганнар ярдәм итте, якын дусларым ярдәм итте. Инде алар ярдәме буенча менә Аллага шөкер матур итеп яшәп киләм. Якын дусларың арасында шул ук вакытта кайдыр читтә калучылар булдымы? Югалткан дусларың дип әйтик. Менә ничектер тормыш сыный бит инде ул. Әйе. Тормыш сынагач инде бирешмәскә кирәк. Бирешмәскә кирәк. Кайбер дуслар китеп бара, югалып баралар, яхшылары, янәшәдә теге дус дип санаганнары, шуннан да кай вакыт теге үзең дә уйлап куясың, дус бит бу минем. Менә шундый дустың да кай вакыт китеп бара. Син янымдан, син ярышың бит. Авыр вакытта. Син һич китмәгән кешедән ниндидер ярдәм килергә мөмкин, ул кеше синең аерылмас дустыңга да әверелергә мөмкин, шулай бит? Була, андый вакытларда, андый шаратларда булды. Булды. Авыр чакларда нәрсә ярдәм итә дигән сорауны мин юкка бирмәдем. Татар халкы элек-электән авыр чакларда җырда, моңда юаныч тапкан. Нинди генә очрак булмасын, шатлыгында да, кайгысында да ул җырлаган. Миңа калса, сиңа шулай ук җыр ярдәм иткәндер. Менә мондый очракларда ярдәм иттеме? Җырда таптыңмы менә шушы күңелеңнең сусауына дәва? Шуннан да теге үзем генә машинада барганда, үзем генә калганда мин җырлар тыңлап айтам бит инде. Үземне әйтәм, җырларым бар бит әле, минем җырларлык җырларым әйтәм. Теге үзем язмасам да җырларым. Композитор җырларын җырлыйбыз бит инде. Шул җырларны җырлап үз күңелемне тынычландырам мин. Мин инде җырлаган җырлар минем үземнең тормышыма туры килә. Менә шулай. Җырларын тыңлаганда, димәк, аның турында дип тыңлыйбыз. Үз йөрәгемнән, үз тормышымнан чыккан җырлар инде. Тыңлыйбызмы? Җайдагыз. Тере тавышка җанлы концерт. Студиябызда Ришат Фазлиахматов. Бу җырны мин шуннан да җат итеп инде миңа Фирза Раймуртазин кийин язды. Һәм сүзләрен җат итте Илмира Җәлилова. Туган якка кайтып барышын дип атала. Рәхим тыңлап үтегез.
boyunda üsken kayınlarga Uğradım min yürek sağışı Sağınulardan payşaksıza köngel Tuğan yakta kaytıp barışım Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakta kaytıp barışım Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakta kaytıp barışım Sevgi yaralar kalgan tuğan yakta Düzedim dip yaşlık yalığışın Yazmışlardan uzmuş izli Tuğan yakta kaytıp barışıp Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka kaytıp barışım Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka kaytıp barışım Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka kaytıp barışım Tığlar için kül boyunda üsken Dalda sayrar kuşlar davışın Yürek yarasına deva izlep Tuğan yakka kaytıp barışım Tuğan yakka kaytıp barışım Tuğan yakka kaytıp barışım Aydar Temirbayev yine Aydar men hozir sizlarga ijod qilgan jir Aylana dunyo aylana Yarada güldürede Yılatıp da ölgüre Eylene dünya eylene Bizni de eylendire Eylene dünya eylene Tuhtap kınak olmasın Eylenip birini tügül Eylendire salmasın Eylene dünya eylene Tuhtap kınak olmasın Eylenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlendiripler salmasın Balığanına tüzerlik Başkaylar iyilgende de Feller kalsın gülerlik Eğlene dünya eğlene Tuhtap kınak olmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlene dünya eğlene Tuhtap kınak olmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın
Ertelevden fayda kilmez Gaybinde zilebik Kul bizni eğlendirer şu Pezanı tügülebik Eğlene dünya eğlene Toktap kına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlene dünya eğlene Toktap kına kalmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Eğlenip birini tügül Eğlendirip salmasın Ришат Фазлиахматов студиябызның қонағы. Енді біз тапшырыбызны олға таба давам еттеребіз. Сен Салават Закиевичта оқыған, білім алған яшьләрне дә беләсең. Сен үзең дә шунда оқыдың бугай. Әйе, Аллаға шөкер. Һәм аның мәктәбен узган кешесен. Дөресме? Аның мәктәбен уздык, аның бәле концертларда, чыгышлар ясарга туры килде, аның концертларында инде. Гастрольләрдә бөтен Россия буенча йөрдек. Шундый чор булды, әйе. Шундый чор булды. Менә Салават Закиевичның мәктәбен узганнар дик, үз урыннарын табалар. Кайсылары хәтта югары үрләргә менә. Син дә үзеңне шундыйлар рәтендә мин дип әйтә аласыңмы? Мин инде Салават Закиевичта укыган бик бәхетле шәкерт дип саныйбыз. Бик бәхетле шәкерт дип саныйм. Чөнки ул миңа бик күп дәресләр бирде. Бик күп көчле дәресләр бирде. Практика көчле булды. Аның концертларында җырлау, һәм дә инде ул инде бөтен минем шәкертем дип әйтегеме, бөтен Россиягә, Россия буенча концертлар куя бит инде ул. Ул мине менә ничектер танытты. Мин аңа рәхмәтле, мин анда укып чыктым. Шуннан да беренче адымнарымны мин инде Салават Закиевич мәктәбендә алдым дөрес әйткәндә, менә шулай. Салават аңа концертларында бөтен нәрсә әзер. Чыгасында җырлыйсың. Беренче этап дип алганы сынайм. Әйе. Менә инде анда контракт белән эшләдем. Анда да инде әзер Медиа ширкәттә эшләдең инде син, әйе? Анда да әзер сценарийга, әзер залга дөресен әйткәндә әзер җырларны чыгып җырлыйсың. Әйе. Хәзер инде минем 3нче Тормышның 3нче этабы, иҗат тормышының. 3нче этап. Хәзер инде мустақил этап. Мустақил этап, чөнки мустақил этап дип әйтәсем килә. Бу үзем башлыйм хәзер. Куркытмыймы? Үзем башлыйм. Куркытмыймы, Ришат? Мин бер нәрсәдән дә курыкмыйм, Аллаһ Тәгаләдән башка. Курыкмыйм. Рисковать итәргә кирәк. Тамашачы яратыр, Алла берсә. Күпмедер дәрәҗәдә халыкта син инде танылу алган. Ләкин шуңа да карамастан, син әле бүгенге көндә генә менә шушы мустақил иҗат юлын башлап җибәргә әле генә өлгергәнсең, әйме? Чөнки инде бу 3нче этап бит. 2 этап мине ничәдер югары баскычка күтәрсә, 3нче этап тагы да күтәрергә тиеш. Менә шул максат белән яшим. Менә син шушы әлегә кадәр булган этапларның уңышлы чор булды дип әйтә аласыңмы? Бик уңышлы чор булды. Мин әйтә алмыйм, уңышсыз булды дип. Уңышлы булды. Мин рәхмәтле һәммәсенә дә. Бар җырларны төгәл нотасына туры китереп җырлаучылар, дөрес итеп җырлаучылар дип әйтәбез. Бар рәхәт итеп, тәмле итеп, халыкчан итеп башкаручылар. Менә мин сине шундыйлар рәтенә кертәм. Һәм тагын берничә җырыңны безгә тәкъдим итсәң, рәхәтләнеп тыңлар идек без. Илһам абый репертуарыннан Илһам абый җырлады бу җырны. Шуннан да халык күңеленә, халыкка исенә төшереп үтәсем килә. Бу инде безнең күңелләр дип атала бу җыр. Рәшит Ариф сүзләренә Нәби Байтуганов кие. Әйдә зәҗикләр белән баянга гына җырлап үтигән. Şifa indi yazlar kiledim şeşeklerge şirini kömediler aman şulay per körerge zardı Şerbi kendime
Шуннан да дуслар, исегезгә төшереп үтәсем килә. Бу җырны Рәфис абый Габдулганиев сүзенә һәм көенә язылган җыр. Акшымыр тәкъсирен кайсы мисең әбирен ятала. Бакчаларда мин йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим. Ак чәчәк батканышымыр, шау чәчәк тәкъсирен. Акшымыр тәкъсирен, кайсын мин сиңа бирим. Акшымыр тәкъсиренгә, мин гашыйк булып йөрим. Акшымыр тәкъсирен, кайсын мин сиңа бирим. Акшымыр тәкъсиренгә, мин гашыйк булып йөрим. Uranlarda mini yerim, bin hamam seni ezlim. Baktı tutsa da sezmim, bir kadar düzmim. Akşamır tağsirim, bin hamam seni ezlim. Akşamır tağsiringe, bir gâşık olup yerim. Akşamır Çiçekler kulağımda duran sinek yılında diller iken o yanında kimler iken o yanında akşam tağsirim bayşan yanına giyelim akşam tağsiringe bir gâşık olup yerim akşam gâşık olup yerim, bir gâşık olup yerim, bir gâşık olup yerim. Siz nişektir bugünkü kiş meni kalsa her kimge de rahat bir motor, жылы, iştelikli bir kiş bulup iste kalırga tiyir. Yaxşımı haller? Ardırdı mı biraz? Yok, armadım. Bu jırlı köpten jırlagan yok. Bu seni sahnaga alıp mingan hem inde tanıtkan birinci jır deb bilem yalışmasam, әллә klip төшерелгән jır гына mı bu? Шуннан да bu jırga klip төшерелде 2012 елда bu. Сенен дә бик кәттә егет инде. Кызык кына бер генә сөйләп үтәм. Рәхмәт. Анда бит инде без клип төшергәндә бит инде артист халкы мин лан үзем турыдан сөйләйм. Моторлыклы күрсәтергә тырышабыз бит инде. Mercedes машинасы куябыз. Байлыкны күрсәтергә тырышабыз инде. Анысы ничектер яшьлек җүләрлек булгандыр инде ул. Хәзер Mercedes машинасы, мотор кыз, клип төшердек, клип әйләнә башлады, телевидениеларда күрсәтә башладылар, җыр радиодан яңгырый башлады. Шуннан соң әйтәләр икән. Әнә теге Мари илдан килгән Ришат дигән малай бар бит әле. Әйе. Шыққанына бір айда юк, уже крутой Mercedes машинасы алып, менә мотор кызды тапкан дип сүзләр иттеләр. Шундый сүзләр дә чыкты хәтта. Бер нәрсәм юк. Анда велосипед белән дә бар иде бит бит. Бер велосипед турында сүз чыкмаган, Mercedes машинасын күргәннәр. Аман артист халкын бик яхшы яши, бик бай яши дип әйтәләр. Билгеле кеше акчасы кеше кесәсенә кермибез, кеше акчасын санамыйбыз. Әмма күп очракта бу тормыш ниндидер бер күз буявы гына. Шәхсән минем өчен шулай. Чынлыкта да шулаймы? Артист буларак, әйт әле, җырчы буларак. Мин ничек дип әйтим, үзем мин авылда яшим. Авылда яшим. Туган нигезем бар, Аллага шөкер. Һәм син шуның белән бәхетле, чөнки күпләрнең кайтып таяныр нигезе дә юк бит. Менә ничектер яшьләшеп китәләр, сатыпмы, ташлапмы туган нигезләрен. Анда кайтырга ылгая башлагач. Гади генә әйтеп, авылда яшисең.
Гөлләр үстерәсең, тавыклар үчертәсеңдер әле. Менә ничектер әйтәсем киләйме? Ул әти белән әни бит инде мәрхүмнәр. Мәрхүмнәр шуннан да теге бик авыр вакытларым бар, төрле вакытлар була. Туган нигез бер генә. Мин туган нигезне саклап калам. Әле әнкәйнең, әниемнең гөлләре дә үсә. Су сеү үстерәм. Шуннан да ничектер алар миңа исән шикелле. Кайтып керәм мин туган йортка име. Гөлләр үскәч, инде әни инде мин пешекче булып эшләде бит. Мәктәптә күп еллар. Анда инде кухняга өстендә ниләр тора инде. Пешергән әйберләре, савыт-сабалар матур итеп ничек бар шулай калды. Тимәдем, менә әни кулын ничек дигән, менә шулай тора. Булай инде карыйбыз, ремонтлыйбыз. Аллага шөкер. Кайтыгыз кунакка. Көтәм. Рәхмәт. Ярак түгел 100 километр Киң гына. күңелле тагын үзе. Җырчыларга шулай сорау бирәсең дә, шума гына әйтеп китеп баралар алар мин яңраткан сораудан. Яхшы, димәк җавап бирәселәре килмидер. Мин инде басым ясамыйм. Ришат, холкың конфет түгел синең. Шулаймы? Конфет. Холкың бар. Холык бар. Беразна Характерым бар. кирелегең дә бар, әйме? Үзең дә ефәктән тегелмәгән инде. Әмма табигатьтән килгән талантың бар синең. Еш кына менә талант булу аз, тырышлык кирәк дип әйтәләр халыкта. Билгеле бу факторлар бар, тагын күп факторлар бар. Бу нисбәтән синең караш. Чыннан да шулаймы? Менә беләсезме, кемдер талантлы врач, кемдер талантлы алып баручы, менә син әйгелеме? Кемдер баянист, яхшы итеп уйныймы? Кемдер прокурор, кемдер судья дип әйтик, кемдер инде тракторист, кемдер сыерны яхшы саваймы. Менә ул талант. Менә мин ничектер миңа Аллаһ Тәгалә Ходай биргән сәләт җырларга. Җырларга һәм дә инде халыкка үземнең җырлаган моңны бүләк итәргәме. Шулай яраткан мине. Менә минем нәрсә әйтәсем килә, әле ул гына түгел, тырышлык кирәк. Нинди һөнәр булсын, шуннан да тырышмасан, үзен тырышып, тырмашмасан дип әйтегеме, булып чыкмый. Һәр эштә тырышып эшләргә кирәк. Аяк чалучылар бармы? Дөнья булгач төрле хәл була. Төрле хәл була. Дошманнар да булгалый, төрле хәл була. Минем арттан сөйләүчеләр дә күп. Андый вакытлар да бар. Кеше сүзенә игътибар итәсеңме? Менә элегрәк итәдерим, хәзер ышанмыйм. Хәзер нәрсә әйтсеннәр ышанмыйм. Үзем күзем белән тотып карамыйча, күзем белән күрмичә ышанмыйм. Менә үзең турында сөйләгәннәрен шулай сиңа җиткергәннәре бармы? Мин булай. Кара, фәлән сиңа синең турында шулай дип әйтте бит. Мин булай дим. Сөйләгез. Чөнки сөйләсәгез булмаган гына хымны юрсыз дим. Менә бит һәрбер очрактан да үзенә күрә бер файда таба торган кеше икәнлегеңне ачыклады гәлбез синең. Сөйләсеннәр, онытылмыйм. Шуңа күрә, значит, онытылмыйм. Сине онытмыйлар, сине беләләр. Ришат, менә мин инде сине чакырганчы күп уйладым. Күптән инде синең белән аралашкан юк беренчедән, икенчедән синең инде туган көн уңайыннан концерт оештырачагыңны да белеп һәм шулай ук сине тамашачы сагынганлыкны да күздә тотып чакырдым. Күпмедер дәрәҗәдә артистларны югалтып торабыз. Хатын-кызларны билгеле анда сәбәпләре бар. Кияүгә чыга, бәби таба, декретта утыра. Ир-атларны югалтуның сәбәпләре шулай ук төрле булырга мөмкин. Ни өчендер тамашачы сине югалтты. Яңа җырларыңны ишетәсе килә. Бәлки яңа җырларны эшләргә билгеле инде анда күпмедер чыгым кирәк. Анда инде финанс мөмкинлекләр кирәк. Анысын да аңлап була. Ләкин менә синең авызыңнан ишетәсе килә. Нәрсә булды сәбәпчесе әлеге югалып торуның? Тамашачы сине чыннан да югалтып торды. Әйтәм бит, өченче этап дип. Юк. Минем ишетәсем килә башка җавап. Була шундый җырчылар тавышы бетә. Татар эстрадасында бар юк түгел. Бүгенге көндә концертлар куеп йөрсә дә, бераз гына ял алмыйча булмый дип концертларын изеп ял итеп алган җырчылар да бар. Тавыш бетү булмагандыр бит. Жугалмый, булмаган тавыш бетмей ул. Илһам әйтмешли Салатай шулай дип бит. Булмаган тавыш бетмей ул ди. Тавыш Аллага шөкер, Худайдан бергән. Ничек булса саклап, аны инде тавышны сакларга кирәк беренчедән. Ничек саклыйсың? Тавыш бетмей минем, тавыш бетмей, ничектер кайф юк. Ахыр вакытта кайфым булмады. Мин шундый кеше, мин бит инде теге сукыяр бит. Анысы да бар, әйе. Күп куйып алмадым бит күпкә. Ярты елга гына бит.
Менә бит ул. Ярты елга гына югалды һәм балкып студиябызга килеп җитте. Һәм рәхәтләнеп җырлаганын без тыңлыйбыз. Ришат Фазли Әхмәтов үзенең җырлары белән безне сөендерүен дәвам итә. Рәхмәт Ясын. Әнкәй безне сөннән алып кайткан дип язган безнең Дәүләт Табиб Миннуллин. Чыннан да барлык әниләребезгә бүләк итеп үтмәш шуҗа. Әнкәй безне сөннән алып кайткан, сүн суында юган иңелек. Бишек жырын жырлап төннәр буе, без үскәнне көткән тилмәреп, без биш бала үстек әнкәй белән, тик үземәдә йөрәккә кушакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Biz үскәндә күпме борчылулар, күргән әнкәй гомере буена. Онытмабыз әнкәй мәңге сине, рәхмәт яусын барысы өчендә. Без биш бала үстек әнкәй белән, тик үземәдә йөрәккә кушакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Хәзер инде җиткән балаларыбыз, улак кына әнкәй янында. Әнкәйләрнең олы йөрәгенә рәхмәтләрдән һәйкәл куярга, санап кына бетерерлек түгел. Әнкәйләрдән күргән изгелек, әнкәй безне сөннән алып кайткан, сүн суында юган иңелек. Без биш бала үстек әнкәй белән, тик үземәдә йөрәккә кушакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Biz әнкәйнең биш шатлыгы идек, биш кайгысы булдык кай чакта. Рәхмәт җегетләр, бик матур уйнадыгыз. Җыраттагы җыршыннан да мин күбрәк мәхәббәт турында җырларга яратам. Син кирәк дип җырлыйбыз. Гөлзар Мортазин киенә, Илмире Җәлил сүзләрне иҗат итгән җыр. Җылы сүзләр, хисләр белән йөрәк тулы бүген. Бишек бик кадерле, синең чиста күңелең. Яратам дип кабатлыймын, тагын, тагын, тагын. Яшәртәдәм, яшәртәдәм, синең сабыр
altın ışınmaya nurla yüzün kirek Birau bulup diberişin kirek iki yürek Yaradan di baban libi dağın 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 Yaşar dede yaşar dedem senin sabır canım Yaradan di baban libi dağın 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 Yaşar dede yaşar dedem senin sabır canım Yigitler Bayanlar Azir Kamalov, İlgir İskandarov Anlattırmışımın yemi Tiksin ikenligi Benim işinin mühimi Senin izenligin Yaratam deyip, aygır şulayım, kabatlayım Tağın, tağın, tağın Yaşar dede, yaşar dedem Senin sabır canı Haydi bir bile buraya Yaradan deyip babanlıyım Tağın, tağın, tağın Yaşar dede, yaşar dedem Senin sabır canı Yaşar dede, yaşar dedem Senin sabır Шулай. Ришат Фазли Ахматов студиябызның кунагы. Мин шаккатып утырдым. Беләсезме, сулый алмыйча тыңлап тордым. Әйдә бергә дигәч аптырап киттем. Әллә җырлата инде мине дип. Җырлый белмим шул, Ришат. Җырлый белмим. Менә җырлый белсәмме? Җырларга өйрәнәм әле, Алла бирсә. Сөйлей белгән кеше җырларга Бик шундый зур көчле теләгем бар, әйме. Җырлый белгән кешегә гомерем буе кызыктым. Көнләшеп карадым. Менә бүген дә көнләшеп карап утырам. Һәм беләсезме, нәрсә уйлап утырам? Ришат җырлаганда нәрсәгә игътибар иттем? Студиябызга төрле җырчылар килә бит инде. Һәм барлык күңелен биреп, һәм халыкчан итеп җырлаган җырчылар күзләрен йомып җырлыйлар. Ни өчен шулай күзләр йомыла? Ул сорау бирим әле, чөнки игътибар итәм. Менә яшерен батырын түгел, әйме? Филүс Кахиров килгәч, җырны башлаганда күзен йомып куя, җырның азагында гына күзен ача торган, менә шундый сыйфатын ачыкладым. Һәм синдә дә бар шул сыйфат. Бу җырда яшәүме? Бу җырның сүзләрен искә төшерүме? Бу ноталарны алуымы? Нәрсә бу? Аңлат әле. Бу ничектер менә име? Мин уйлыйм менә шулай. Беренче бит инде сүзләр бара. Әйе. Мин күбрәк сүзләргә игътибар итәм. Анда инде берәр Картина. Сюжет, картина. Әйе. Биракая китәсен, җугаласың үзен. Менә шул картина белән бергә, менә шуны представляйтып име? Җырның сүзләренә туры китереп, ничектер анда инде күчәсен тавышка. Тавышында тотып бара кирәк бит моң белән. Кулак белән ишетеп, ничектер шул картинаны, шул рәсемне ки белән бергә бәйләп бара кирәк. Менә Шул бу вакытта күзне йомып, ничектер шул вакытта инде мелизм дип әйтәбез. Әйе. Ул инде урыс әйткәндә оборот. Моңлы итеп җибәрәбез. Мелизмны инде әле ул менә ул инде ул профессионализм дип аталабыз. Менә мин шулайрак дип күз алдыма китерәм. Менә шулай. Күзен йома икән, димәк ул җырлап кына утырмый, ул җырда яши. Мин моны бары шулай гына аңлата алам. Фонограммага, ягъни әйтик, плюска җырламыйсыңдыр. Мин хәтта уйларга да куркам бу хакта. Җырлый белгән кеше алай итеп җырлап йөрми торгандыр инде. Мин җырларга куркам. Чөнки мин булай да мин шигырь ятларга әзрәк нирәк. Хәтерең начарак? Авыррак ятлыйм. Юк, хәтер яхшы минем. Әйе. Шигырьләрне авыр ятлыйм. Менә җырлаганда шигырьне тиз ятлыйм, җыр белән, димәк, көй белән. Мин сүзләрен бутарым дип куркам, миңа килешми ул. Чөнки безнең мәктәптә көчле булды, Салават Айсугадрия. Күрәм икән фонограммага авызыгызны ачып торганыгызны. Мәңге не прощу дим. Менә шул сүзләр истә, шуңа күрә бар икән тавыш, бар икән яшьлек, җырларга. Бәхет ашкышы дип җырлап үтәсе киләчәк аттагы җырны. Альберт Галибуллин сүзләренә, Альберт Галибуллин кие. Әйдәгез, рәхим кылыгыз.
Varır yolum Bırma minim Tavlar minip Tavlar düşesin Var ormanlar Pingizlerini kişip Tuzlu sular Küpmeşesin Jirden miken Elle kökten iken Dina degan baxit Başlışı Kökte bulsam Menem bağır idim Bulsa gar bulsa Bastışa Üter yolum Girtellerden duran Sikilteler Üşre yolumda İzlim var dünyadan Bəxit aşkış Kiminin buladı da Jirden miken Elle kökten miken Bina degan bəxit Başlışı Kökte bulsam Menem bağır idim Bulsa gar bulsa Bastışa Hayalımda Zenger kukunu giysen Dingizlerini Yigilep ötemin Kungel türlerimde Yastı yaşım minin Yazıdan bəxit Nazılar kötemin Jirden miken Elle kökten miken Bizge degan bəxit Başlışı Kökte bulsam Menem bağır idim Bulsa gar bulsa Bastışa Kökte bulsam Menem bağır idim Bulsa gar bulsa Bastışa Yazdan bəxit nazılar Kötemin Рәхмәт бик зур. Шаккатан мен. Нигә җырлый белүчеләр, җырлый алучылар үз көчләрендә шикләнәләр икән. Үз көчләренә ышанмыйлар икән. Җырлый белмәүчеләр, әрсезләр сәхнә тутырып йөриләр, зал тутырып, тамашачы җыялар. Менә бу хакта да соравым булыр. Җырласыннар, кем булдыра? Мен канәгать кенә. Сүз дә юк, барысы да җырласын. Ләкин менә шушындай талантлар булганда, ничек инде ул минем татар сәнгатенә кирәгем бармы икән дигән шик туырга мөмкин. Мин һич кенә дә аңламыйм. Ярар, монысы аңлашылды. Бәлки мин артык куертамдыр бу мәсьәләне. Тамашачы дигәннән, бүгенге көн тамашачысы концертка нигә килә дип уйлыйсың? Нәрсә күрергә теләп килә бүгенге көн тамашачысы концертларга? Әйдә җавап эзлик әле шуңа. Менә мин булай дип уйлыйм. Мин үземне куям, берәр менә 7дә эштә утырып, кич 5тә кайта торган кешегә. Кеше дине. Әйтәсем киләйме? Ул инде атнага 5 көн эшли. Кемдер 6 көн эшлиме? Кемдер 7 көн эшли. Менә 6 көн эшләгән кешеләр, өчен әйтәсем килә инде, алар арыйлар атна буе, аларга ял кирәк. Шуннан да күпчелек тамашачы зал, концертлар залына килә ял итер өчен. Үзенә энергия җыер өчен, рухи азык алыр өчен, җырлар тыңлап, үзенә ниндидер көч өстәр өчен алыр өчен. Менә шуның өчен килә дип уйлыйм мин. Халык. Менә шул әйберне тагы да яңартып, тамашачыны шул юлга кертсәк. Мин гадәттә студиябызга килгән һәрбер кунак белән азмы-күпме хәбәрдар булам. Ришат Әзлиәхмәтовны студиябызга сәхнәдәш тапшыруына чакыргач, Ришат турында күп изләндем. Ришатның җырларын тыңладым. Һәм үземә
Шул сорауларны, аңа яңратасы сорауларны үземә биреп карадым. Үзем ничек җавап бирер идем икән? Катлаулы түгелме сораулар? Чөнки кайчакта Айгөл катлаулы сораулар бирәсең дип әйтәләр. Һәм җавап бирә алмаслык сораулар әйтмәдем. Ләкин мин яңраткан барлык сорауларга да мин әле бүген синнән җавап ишетмәдем. Кызганыч. Ләкин әлеге сорауларга җавапны ишетер өчен мин Ришат Фазлиәхмәтовның иҗаты алга таба да дәвам иткән очракта бу көн булыр, бу көн килер дип иманым камил ышанам. Алла берсен. Миңа шундый рәхәт. Синнән хәйр фатиха алып китсәк, булар. Юк, мин хәйр фатиха бирергә Саат Зәки әйтмешле, фатихасын бирәм, хәерен тамашачы бирер дип әйткән бер җырчысына. Юк, мин хәйр фатиха бирер өчен түгел, мин күңелемдә булганын әйттем. Һәм тыңлаучы тамашачы да бүгенге көндә Ришат Фазлиәхмәтов дигән җырчының сәхнәдә булуын тели икән. Ул аның концертларына барачак. Ул аның концертларына барырга тиештер дип саныйм мин. Шәхсән бу минем фикерем. Ришат, саубулашканчы тагын бер җырыңны тыңлыйсы килә. Менә күңелебезгә шул кадәр рәхәт чишмә суыдай саф дәва булсын әле. Әлеге моңан. Әйе, драйверга әйтеп үтәм. Рәхмәт. Менә шундан да мин инде бик күп кешеләр белән аралашам, дуслар бар име. Бөтен Рәсәй буенча бар бит инде алар име. Мин инде сәлам әйтим әле бер кешегә. Болгар радиосы студиясына килеп, Әйе, бер сәлам әйтим. җырчыларның мин шушы мөмкинлектән файдаланып сәлам әйтим әле дигәннәре юк иде. Рәхимет. Болгар радиосына барсам, миңа сәлам әйтмәсәң ачуланам ди. Рәхмәт. Мин ул кешене бик хөрмәт итәм. Рәхмәт. Шуннан да ул минем әни шикелле кеше. Рәхмәт. Мине хөрмәт иткән кеше. Азна кайдан ул? Эльмира апа, сиңа сәлам. Менә шуны җибәрәсем килә сиңа. Күңелең булдымы? Яшәгән саен яшисе килә җырлый. Шулай булсын, яшәгән саен яшисе килсен. Рәхмәт. Гөлнара Саверова сез Гөлнара Саверова сүзләренә Яров Федоров көе. Күккән кушкан җилгә очкан безнең яр түгел. Үз дигәнен табар әле таныр бер күңел. Югалтудан табышлардан тора ул тормыш. Сиңа дигән сиңа була көтәргә тырыш. Үткән беткән җилгә киткән язмаган безгә дигән булыр әле алдагы көнедән. Кемнәр көтә, ниләр көтә, ансын кем белә. Яшәгән саен яшисе килә. Үткән беткән җилгә киткән язмаган безгә дигән булыр әле алдагы көнедән. Кемнәр көтә, ниләр көтә, ансын кем белә. Яшәгән саен яшисе килә. Генә очрамаган узып барышлый. Кем изләми, кем яшәми, шулар ялгышмый. Ялгышлардан, шатлыклардан сакламый кемдән. Диклалар аяк чалмасын алдагы көндә. Үткән беткән җилгә киткән язмаган безгә дигән булыр әле алдагы көндә. Кемнәр көтә, ниләр көтә, ансын кем белә. Яшәгән саен яшисе килә. Үткән беткән җилгә киткән язмаган безгә дигән булыр әле алдагы көнедә. Кемнәр көтә, ниләр көтә, ансын кем белә. Яшәгән саен яшисе килә. Барыбызга да исәнлек, саулык телим, чыннан да. Яшәгәндә яшәп калыйк. Айгөл, сиңа рәхмәт ясын. Кайчак шага, кайчак кыша, шундый ул тормыш. Ашкынмыйча яшәргә тырыш. Золыт йөреп кояшка көтә белгән. Яшәгән саен яшисе килә. Үткән беткән җилгә киткән язмаган безгә дигән булыр әле алдагы көнедә. Кемнәр көтә, ниләр көтә, ансын кем белә. Яшәгән саен яшисе килә. Үткән беткән җилгә киткән язмаган безгә дигән булыр әле алдагы көнедә. Кемнәр көтә, ниләр көтә, ансын кем белә. Яшәгән саен
yaşıysa kiler Kimler kütten iller kütten alsın kim bilen Yaşagan sayın yaşıysa kiler Yaşagan sayın yaşıysa kiler Ришат Фазлиахматов студиябызның кунагы, рәхәтләнеп җырладың әйме? Ой, рәхәт шул, китәсе дә килми малай. Ришат, бүгенге кичне безнең белән үткәрүең өчен зур рәхмәт сиңа. Шушындый матур җыр бәйрәме бүләк итүең өчен рәхмәт. Чөнки көндә мондый җырчылар белән һәм табигатьтән бирелгән менә мондый талантлы җырчылар белән көндә очрашырга бәлки мөмкин дә түгелдер. Хәзер күп бер ясалма, безнең ашаган ризыкларыбыз да ясалма. Хәтта татар эстрадасында җырланган, башкарылган җырлар да, җырчылар да ясалма. Ә син табигый, шундый булып кал, ярыймы? Рәхмәт әйтәсем килә шунда да Болгар радиосына. Инде ТНВ каналына бик зур рәхмәтләр. Менә шуннан да чакырганыгыз өчен рәхмәт яусын. Шулай күрешеп яшик. Шуннан да мин болай дип әйтәм. Моңлы җырларыбызны тыңлап, моңлы җырчыларыбызны хөрмәт итеп яшәргә станып әйтәм. Амин, шулай булсын. Бүгенге тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булып торыгыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында очрашуларга кадәр. Сәхнәдәш Айгөл белән бергә